Мин бу ел 1-нче класска керәм. Шатланам. Мәктәбебез матур. Оялып кына сөйләшүче Әдилә быел Фома мәктәбе бусагасын тәүге тапкыр атлап керүче 11-нче сыйныф укучысының берсе. Ә мондый мәктәптә хәзер төпле белем бирүдән тыш шәһәр балалары кебек кыюланып, чаяланып китәр өчен бөтен заманча шартлар тудырылган. Шуңа да биредә белем алучы 116 баланың да 18 кешедән торган укучылар коллективының да шатлыгы ишенә сыймый. Мәктәбебез 1964 елда төзелгән. Ул вакытта мәктәп бинасын колхоз көче белән төзегәннәр. Шуннан бирле мәктәбебезгә мондый зур күләмдә ремонт юк иде. Ә ел сайын укытучылар кеше белән, аталар кеше белән косметик ремонт ясап торыйк. Бүген тагын шунысы шатлыклы. Мәктәбебезгә бүгенге көннәрдә 50 ел. Менә шу 50 елгы юбилейна карата мәктәбебез зур шатлык кичерә. Республика күләмендә үткәрелгән мәктәпләргә кап ремонт дигән программа кертеп, быел мәктәбебез үзен яңа төс алды. Кыска вакыт эчендә күп ремонт эшләре барылды. Мәктәпнең тулаем крышасы алыштырылды, тәрәзәләр алыштырылды. Шулай укучылар өчен чишенү бүлмәсе, бәдрәфләр төзелде. Бу барлык уңайлар да безнең укыту процессына тагын да зур үзгәрешләр, яңалыклар кертеп уйлыйбыз. Ремонттан соң мәктәпнең ачу тантанасына килгән район һәм шәһәр башлыгы фомалылар сөенечен тагы да арттырды. Узган елны модульле ветеринар пунктлы, быел капиталь мәктәпле ФОПлы булган Фомада киләсе елда заманча спорт мәйданчыгы сафка басачак. Киләчәктә дә бу президент программалар әле эшләячәк. Без бик анарга шат, Нурлат районыбыз бик актив шул программаларда катнашачак. Шуның инде әле без киләсе елга сезгә әйтеп узам, менә монда Фомага, бу школабызга спорт площадка, bir балаларыбызга, не только балаларыбызга, әти-әниләрегезгә була бик матур спорт площадка. Мәгариф министрлыгы вәкиле район җитәкчесе сүзләрен хуплап, хәзер заманча шартларда укыячак яшь фомалыларның белемгә омтылуларын теләде. Авылда мәктәп булмаса, авылда тормыш бик күңелсез. Мин бик шат. Бүген сезнең менә мондый бик күркәм авылыгызда, мәктәбегездә матур итеп ремонтлар ясавыгыз белән. Соңыннан кунаклар престиж строй җәмгыяте ремонтлаган мәктәпнең ички ягын карый алды. Ап-ак тәрәзәләр, уңайлы гардероб, яңа җиһазлар куелган сыйныф бүлмәләре, буявы ялтырап торучы идәннәр мондый мәктәпкә барасы килеп кенә тора. Көтәргә дә күп калмады. 3 көннән яңа уку елы башлана.